Яңа ел кайфы бар. Biz аны бик көтеп алабыз, бигрәк тә балалар безне көтеп ала. Бу бит инде зур бәйрәм. Без менә матур гына утренниклар уздырдык. Киләсе ел инде без Алла берсә уңышлар теләп калабыз барысына да. Бар кеше сәламәт булсын иде. Яңа елда яңа могҗизалар булып торсын. Без бит балачакта калабыз һәр вакыт. Яңа елда ниндидер бүләкләр көтәбез. Яңа елда һәрбер кешене үзенә топ хас бүләк булсын иде. Keyifler iyi, edirlikler bara, kılıkta, көңіллі, тырышабыз енді. Барлық райондашларны яңа ел белән котлыйбыз. Бәхет, шатлык барысына телибез. Еллар уңышлы килсен, дөньялар тыныч булсын. Всех наступающим 26-м годом, с тем успехов, здоровья. Әллә бар, әллә юк яңа ел. Әллә инде ана безгә кызык түгел инде, яшьләргә генә кызык. Вот сейчас приближает Новый год, у меня отличное настроение.